Яшәргә дип килгәнбез без җиргә, яшигәле тагы да канатланып, яшәргә теләге булганнарны тормыш каршы ала шатланып. Зур эшләргә дәшә безне тормыш, килгәнбез икән әрәм узмасын, балкып яныйк кайнар учак кебек, кигән киемнәр юкка тузмасын. Тормышның бер дә яме булмас иде, пыскып кына торса учаклар, утын истәп тору, тергезү кирәк, сагынырлык булсын ул чаклар. Янып яшәүчеләр үзенә тарта, нурлар чәчеп торса күзләре, үрнәк булырлык итеп яшәү кирәк, йотып алып һәрбер сүзләрен. Яшигәле, яшик дип килгәнбез, уйламыйча агын карасын, яшәргә теләгәннәргә юл табыла, тормыш үзе бирә чарасын. Автор Гөлнур Шакира.